20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы. Студияда Фәнис Камал Хайырлы киіші. Қазір болашақ темалар қоқында. Зәңгәр күл боз белән капланган. Сыңғы атналарында бик зур салкыннар да болды. Күл өзі бик сай күл, аның жар тирәләре була да туңайды. Ни өчен ел әйләнәсе катмый торган суда быел гына боз барлыкка килгән? Мәсьәләгә ачыклыкны Рүзәл Шарипов кертте. Авыл халкын су белән тәэмин итү, юллар, күперләр төзелеше. Градларда катнашып, үзара салым нигезендә инде ватакны үзенең мәсьәләләрне хәл итәбез. Авыл җирлеге башлыклары нинди проблемалар борчый һәм нинди чишү юлларын тәкъдим итәләр? Гөлназ Сәгитовның репортажында. Сәнәгатьнең төрле тармакларында уңышка ирешү өчен фән белән бергә эшләү шарт. Нефть авыруя, химия кирәк, йылы кирәк, энергия кирәк, акча кирәк. Бүген хөкүмәт йортында Рөстәм Минхановка нинди яңа технологиялар тәкъдим иттеләр? Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин. Татарстанлылар 40 елдан артык күрмәгән хәл Казан шитендәге ел әйләнәсе катмый торган Зәңгәр күл үсте боз белән капланган. Казанлылар социаль челтәргә фото урнаштырды һәм ул күпләрне гаҗәпләндерде. Монда суның температурасы һәр вакыт +3-4 градус тора. Кайбер белгечләр бу күренешне кешеләрнең табигатькә тискәре йогынтысы дип саный. Соңгы вакытта су да күрән төскә кергән иде. Теманың дәвамы Рүзәл Шарипов материалында. Зәңгәр күлләр, су температурасы ел әйләнәсе +3 булган сулык быел беренче тапкыр боз белән капланган. Халык сүзенә караганда, ул инде әкренләп эри башлаган, чөнки республикада җылытты, әмма берничә көн элек кенә бу урын тулысынча диярлек бозда булган диләр. Бозлы Зәңгәр күл фотолары социаль челтәрдә таралып, халыкны борчуга салды. Ничек инде гомер буе катмаган су бозга әйләнә ала. Берәүләре моны шатнама салкын белән бәйләп аңлатса, икенчеләре турист һәм төзүчеләрдән гаеп эзли. Заледенело наполовину. Күл өслегенең яртысы боз белән капланган. Без шок каттык. Димәк, табигать мондагы кеше ташкынын күтәрә алмый дип уйлыйм. Любой человек, он моется каждый день шампунем. Киләләр, кыйналар, шампунь, сабын белән юыналар. Әлеге матдәләр суга эләгә. Үзгәрешләр буласын көттә тор инде. Белгечләр Зәңгәр күлнең 1979 елгы Зәмхәрир салкындагына катуын искә төшерә. Ул вакытта боз суның сай җирендә барлыкка килгән. Хәзерге күренештең сәбәбен суның агымы акрынаюда күрәләр. Су алышын кимию сәбәпләре төрле булырга мөмкин. Геологик сәбәпләрдә карст күлләренең андай жер асты туклануы кимию гадәти хәл менә безнең морской глаз күлендә шундый хәл булды, су китеп. Бәлкем быел ел кыры булып су асты жер асты сулары запаслары да бераз әзрәк җыелгандыр. Боз барлыкка килү күлнең башка проблемалар турында кисәтүе дә булырга мөмкин. Җәйин монда көненә 5000 ләп кеше су кыйнам. Ел дәвамында 120 мең килеп китә. Нәтиҗәдә су стресс кичерә. Урыны белән яр буйлары көрән төскә кергән. Анда хәзер көн күреш калдыкларын күрергә мөмкин. Кабатланмас зәңгәр төсе дә сырлана башлаган, үсемлекләр тишелеп чыккан. Су составында азот, фосфор һәм кеше тәнендә сабыннан калган башка зарарлы химик матдәләр күләме арткан. Существенно увеличилась доля нечистой водоросли спирогера. Соңгы елларда күлдә спирогер күләме күбәйгән. Бу су үсемлекләренең артуы дигән сүз. Сулыкларның чәчәк атуына фосфор белән азот йогынты ясый. Алар исә суда кеше күп кыенганнан килеп чыга. Зәңгәр күлләрне 94 һәм 2013 елларда тәртипкә китерәләр. Яр буен ныгытып, агачлар утыртыла, экологлар территориягә трактор, экскаваторлар керде ди. Шуннан күл 3 метрга сайыккан була. Бүген республиканың урман хуҗалыгы министры күлләрне саклап калу өчен җитди чара күрергә туры киләчәк диде. Безусловно, экосистема Голубых озер требует восстановления. Зәңгәр күлләрнең экологиясын хәзер һичшиксез торгызырга кирәк. Күпмедер вакыт әле сулыктан файдаланмаска, территориягә килеп, табигатькә хозурлануны тыярга димим. Әмма хәзерге кебек өздексез куллануны туктату хакында уйланыр вакыт җитте инде. Күлнең өсте ката башлавы вакытлы проблема гына булса да, аның төбендә тагын да аянычрак күренешләр бар булып чыга түгелме? Якын арада галимнәр сулыкта су агымының тизлеген тикшерергә җыена. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда тиз арада җылытты. Бүген Казанда көндез температура +1 градуска кадәр күтәрелде. Иртәгә исә кайбер районнарда 4 градус җылы булачак. Республикага Ак диңгез өстендә барлыкка килгән циклон йогынты ясый. Ул Татарстанга иртәгә көчле җил, җепшек кар һәм туман алып киләчәк. Урыны белән бик көчле кар явуы ихтимал. Юлларда бозлавык булачак.
Пенсионерлар һәм ташламаларга ия булучылар коммуналь хезмәтләр өчен түләгәндә комиссия тотылмаячак. Владимир Путин торак кодексына шундый төзәтмә кертте. Президент бу хакта туры элемтә вакытында да белдергән иде. Яңа закон нигезендә социаль ярдәмгә мохтаҗлардан коммуналь хезмәтләр өчен түләгәндә комиссия алынмаска тиеш. Бу шулай ук пенсияләргә дә кагыла. Андый гражданнар исемлеген ил хөкүмәте үзе билгеләячәк. Канун киләсе елның 1 июленнән гамәлгә керә. Бүген Владимир Путин мәктәпләрдә телефон куллануына чикләү турында законны да имзалаган. Хәзер укучыларга дәрес вакытында гаджетларны кулга алу тыела. Алардан бары тик гадәттән тыш хәл килеп чыккан очракта гына кулланырга ярый. Шәһәр һәм район башлыклары халык белән очрашуларда шәхсән катнашырга, җир кешесенең нинди мәшәкатьләр белән яшәвен белеп торырга да тиеш. Шулай ук аларга республиканың социаль-икътисади үсеше буенча иң әһәмиятле мәсьәләләрне хәбәр итеп торырга кирәк. Бүген Рөстәм Миңнеханов җирле үзидарә органнарына шундый бурыч куйды. Ул ел сайын муниципаль берәмлекләр советы ассоциациясе съездында шәхсән катнаша һәм районнардан килгән 900-дән артык вәкил белән очраша. Шулай ук очрашуда дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев бар иде. Делегатларның чыгышында халыкны борчыган төп мәсьәләләр чагылыш таба. Су белән тәэмин итү, юл салу һәм аларны тәртиптә тоту, җәмәгать транспортының искәрүе. 2023 елга Йомгак һәм рәиснең бурычлары Гөлнар Сайфетдинова репортажында. Корстон фойесі бүген бәйрәмчә бизәлгән съездда катнашучыларны теләкләр чыршысы каршы алды. Хәйрия акциясендә Рөстәм Миңнеханов белән Минтимер Шәймиев катнаша. Республика рәисе Байлар сабасыннан Роязга телескоп, Казанда яшәүче Матвейга Кавказга юллама, Әмир исемле малайга акыллы колонка алып бирәчәк. Шулай ук Зәйдан Диманың Акбарс командасы белән очрашу хыялын тормышка ашырачак. Минтимер Шәймиев Казаннан 7 яшьлек Тимурның открыткасын алды. Ул мультфильмнар ясый торган студиягә барырга тели. Это подарок-сюрприз. Съездга килгән район, шәһәр, авыл җирлеге башлыкларының да булган проблемаларына хәл итү теләге зур. Башкарасы эшләрне үтәү өчен алар республика, федераль программаларга таяна. Катнашабыз. Инде фаплар төзү буенча юллар программасына гомумәгәндә хәзер авыл җирлегендә эшләргә җиңелрәк. Бак дияк проблемалар, эт проблемасы, шуп туу проблемалары. Без инде авыл уртасында безнең бик матур түгәрәк күлебез бар. Ул күл хәзер ничә еллардан бирле сайыгып барды. 2024 ел шушы күлне чистарту була. 30 миллионнан артык сумма белән республика конкурсында катнашып. Барлык муниципалитетларның аерым эш тармагы булып, махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләре турында кайгырту һәм аларга даими рәвештә ярдәм итү юнәлеше тора. СВО белән бәйле бурычлар һәм көндәлек проблемаларны барлыйлар. Авылларда 60% су турбаларын алыштырасы бар. Аны федераль программасыз хәл итү кыен. Күперләргә капиталь ремонт эшендә муниципаль бюджетта акча җитми. Сыйфатлы су белән хәлне тәэмин итү мәсьәләләре, шулай ук шул вакытта менә юллар төзү мәсьәләләре. Белгәнегезчә бит республикада безнең бит инде бик зур менә юллар буенча төзелеш бара. Бу Им-12, Им-7 менә шушы юллар төзелеп биткәннән соң поселок араларындагы, шәһәр арасындагы юлларга да игътибар артырга тиеш дип уйлыйбыз бит инде. Төзелгән юлларны тәртиптә тотасы да бар. Ә моның өчен 2015 елда билгеләнгән нормативлар искергән, суммалар 8 ел дәвамында үзгәрми, яңадан карарга кирәк ди Түбән Кама районы башлыгы Рамил Муллин. Җәмәгать транспорты мәсьәләсендә республика программасыннан башка чишеп булмый ди. Әйтик, 2021 елда Түбән Камада шул рәвешле 50 яңа автобус алганнар. Автобус булсынмы, трамвай булсынмы, башка төрле махсус йөрү транспорты булсынмы, бу инде шәһәрләребезне уңаякка үзгәртәчәк. Шуңа күрә бу юнәлештә бергә эшләсәк, киләчәкбез шәһәрләребез, райцентрларыбыз тагында уңайлы һәм эшләр өчен матур булачак. Торак коммуналь хуҗалык һәм җәмәгать транспорты белән тәэмин итү мәсьәләләрен хәл итү өчен ил хөкүмәте белән берлектә максатчан эш алып барыла, ди республика рәисе. Решением правительственной комиссии по региональному развитию на модернизацию 65 объектов коммунальной инфраструктуры в 10 муниципалитетах республики планируется направить более 4,8 миллиарда рублей. В текущем и следующем году в рамках федеральной программы для 13 городов мы уже планируем приобрести 416 автобусов. Авылларда үзара салым программасы буенча халыктан җыелган 2,5 миллиард сумга республика 9 миллиард сум күчергән. Проблемаларны хәл итү өчен республика программалары киләсе елга да быелгы күләмдә калачак. Кече һәм урта эшмәкәрлеккә дәүләт ярдәме, электрон сәүдә, сәнәгать паркларын нәтиҗәлерәк кулланырга кирәк, ди Рөстәм Миңнеханов. Все проблемы, конечно же, мы одномоментно решить не сможем.
Об этом с жителями нужно вести открытый, честный разговор. Я считаю, что вот та форма, которая есть в республике, наиболее сложные темы мы берем и формируем наши республиканские программы, где можно четко обозначить, когда и как мы эту проблему будем решать. Республика үзе шыфлык калган шәһәрләрне торгызу буенча зур эш алып бара. Даими рәвештә гуманитар ярдәм җибәрә. Лисичанскка гына 2000 тоннадан артык азык-төлек юлланган. Бүген әлеге шәһәрләрнең җитәкчеләре дә залда иде. Республика Татарстан, значит, оказывает помощь во всех сферах. Татарстан безгә беренче көннән башлап бөтен өлкәдә ярдәм күрсәтә. Азык-төлек булсынмы, электр, җылылык белән тәэмин итү, инфраструктураны торгызу, бар юнәлештә эш алып баралар. Татарстан умеет четко, конкретно. Татарстан безнең территорияләрдә килеп чыккан мәсьәләләр буенча тиз эш алып бара белә. Аңлашып эшлибез. Эшкә тотынганнар икән, ул эшләнә, нәтиҗә була дигән сүз. Безгә шәһәрләр, җирлекләрдә эш алып бару буенча Татарстан тәҗрибәсе кызыклы. Аны да өйрәнәбез. Съезд ахырында Рөстәм Миңнеханов муниципаль өлкәдә эшләүчеләргә дәүләт бүләкләре тапшырды. Мәгариф министрына, мәктәп автобусларына сертификат, Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләре мэрларына автомобиль ачкычлары бирде. Гөлнас Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов шефлыкка алган Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләре җитәкчеләре белән аерымда очрашты. Алар республика җитәкчелегенә коммуналь һәм социаль объектларны торгызуда ярдәм өчен рәхмәт белдерде. Сүз мәктәп һәм хастаханәләрне төзекләндерү турында бара. Хәзер социаль учреждениеләрне җиһазландыралар, күп функцияле үзәкләрне ремонтлыйлар. Очрашуда билгеләп үтүләренчә, торак йортларына җылылык һәм электр энергиясе белән тәэмин итү өстенлекле юнәлешләрнең берсе. Татарстан белгечләре әлеге шәһәрләрдә шушы эшләрне дә башкара. Республика клиник хастаханәсе табиблары Татарстан өчен уникаль операция ясаган. Ноябрьдә алар бавырында альвеокок дигән паразит булган пациентны кабул иткәннәр. Иратның кан тамырларына зыян килгән була. Бу очрак шуның белән катлаулы да инде. Хирурглар беренче тапкыр аутотрансплантация ясый. Ягъни бавырны пациенттан алып чистарта һәм урынына утырта. Россиядә мондый операцияны берничә клиникада гына ясыйлар. Хәзер менә безнең республикада да башкарачаклар. Аның кыенлыклары һәм безнең табибларның яңа казанышы турында Алия Сабирова. Увеличение печени, это образование просто почувствовал. Авыруның беренче билгеләрен Сергей Пушкин 6 ел элек сизә башлый, йоклый алмый, хәлсезлектән интегә. Ноябрьдә РКБ табиблары аңа альвеококоз дигән диагноз куйган. Паразитлар бавырын зарарлаган була. Паразит печеннең зур өлешен алып тора. Бу шактый катлаулы очрак ди табиблар. Бавырны аерып алып, суытырга һәм паразитлардан чистартырга туры килә. Операцияны 13 сәгать ясыйлар. Органның 3тән 2 өлешен алганнар, зарарланган кан тамырларын алыштырганнар. Паразит зур сосудларны, магистральный сосудларны, который самый зур сосуд бар кешедә, ул нижний полый венна, к сожалению, тоже поразил. Шуның өчен операцияны ясаганда эштә ясарга түгел операцияны кисеп кенә эштә. Гомумән печень алып и консервациядә вакытта без аны очистили от паразитов. Бу төр операция гадәти трансплантациядән катлаулырак, хирургларга органның бер өлешен генә кире күчереп утыртырга кирәк. Бавыр дөрес эшләсен өчен аны никадәр күләмдә саклап калуны төгәл исәпләү зарур. Югыйсә бу пациентның үлеменә китерергә мөмкин. Операцияны башта алыр өчен карага кирәк остаточный объем күпме хала печеннең, чтобы кешегә ул җитте, аннан соң яшәргә. Әгәр дәгән остаточный объем печени беләкә була икән, после операции может развиться печеночная недостаточность. Гомумән зур 3D реконструкция ясыйбыз, карыйбыз нинди структуралар пораженный, аннан соң алабыз операцияга. РКБ табиблары өчен бу шундый беренче очрак була. Әлеге операция Татарстанда моңа кадәр башкарылмаган. Хирурглар сүзләренә караганда, Россиядә дә аутотрансплантация сирәк үткәрелә. Бу эшкә илнең берничә клиникасында гына алыналар. Хәзер менә РКБда да. Это все благодаря тому, что в регионе успешно развивается и существует программа трансплантации печени. Республикада бавырны күчереп утырту программасы уңышлы эшләп килә. Бу операцияны шуңа башкарып булды. Трансплантация үткәреп берничә ел без тәҗрибә тупладык. Бәхеткә мондый пациентлар сирәк була. Бу очракта барысы да уңышлы туры килде. Шуңа беренче тапкыр мондый операцияны ясарга булдык. Хәзер Сергей Пушкинны хастаханәдән чыккач тернәкләнү курслары көтә. Ул үзен яхшы хис итә. Моның өчен табибларга рәхмәтле. Врачам огромное спасибо. Алия Сабирова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Әле ел бетмәгән, әмма 250 меңгә якын килешү төзелгән инде. Татарстанның торак базарындагы хәлләр һәм бәяләр турында Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз.
Владимир Путин профессионаллар деп аталган Россия чемпионатында җиңүчеләр белән очрашты. Анда Казанның мәгълүмати технологияләр һәм элемтә техникумы студенты Дарья Азнабишина да бар. Ярышта мобиль робототехника һөнәре буенча җиңү яулаган кыз ил президентына үз эшләнмәләр турында сөйләде. Алар җитештергән роботлар төрле авырлыктагы һәм кеше сәламәтлеге өчен зарарлы йөк ташыяла, әмма күбесе завод предприятиеләрдә кулланылмый ди Дарья. Владимир Путин әлеге роботлар ярдәмендә кайсы тармакта эшләп булуы турында уйларга кирәк диде. Соңыннан Татарстан кызы президентны БРИКС илләре саммиты барышында Казанның элемтә техникумын карап чыгарга да чакырды. Во время проведения саммита БРИКС в городе Казань. Киләсе елны Казанда узучы БРИКС саммитын без зарыгып көтәбез. Аның кысаларында оештырылучы чаралар нәкъ безнең уку йортында үтәчәк. Сезне дә халыкара компетенцияләр үзәге Казанның мәгълүмати технологияләр һәм элемтә техникумына кунакка чакырам. Казанский техникум информационных технологий и связи. Спасибо вам. Смотри, если это будет проходить как раз там, где вы учитесь, я, значит, точно там буду, потому что Россия хозяйка же саммита. Поэтому я с удовольствием принимаю ваше приглашение. Юллар салганда асфальтның ныклыгын арттыру өчен яңа технология кулланырга кирәк. Ул буразналар булдырмаска ярдәм итәчәк диләр. Нефть чыгаруда эшне җиңеләйтү өчен химия галимнәре фән белән хезмәттәшлек итү шарт. Республикадагы мөһим объектларны даими контрольдә тоту өчен пилотсыз оча торган җайланмалар кулланырга мөмкин. Бүген хөкүмәт йортында Татнефтехиминвест холдинг җәмгыяте директорлар советының чираттагы утырышы узды. Анда Рөстәм Миннехановка берничә инновацияле проект тәкъдим иттеләр. Алдынгы технологияләр турында Илдар Софиуллин. То, что это интересно, нужно, здесь сомнений нет. Спасибо большое. Юлларда асфальт бетон катламының сыйфатын яхшырту мөһим мәсьәләләрнең берсе ди Рөстәм Миннеханов. КФУ галимнәре юл салганда вак ташларны ныграк итеп тоташтыручы матдәләр кулланырга тәкъдим итә. Шулай эшләгәндә юлларда буразналар барлыкка килмәячәк дип ышандыралар. Асфальт чыдан була. Татарстан рәисе юл хуҗалыгы һәм транспорт министрлыгына бу мәсьәләне өйрәнергә кушты. Конечно, на бетонные дороги надо переходить. Мы через каждые 3-4 года верхний слой должны менять. Знаете, это какие деньги? Давайте более экспериментальных площадок надо расширить. Дошли без окисленные битумларда. Европа шли неокисленные битумларда. Ой, это мне шут целый вообще керекти. Вот целый вообще решен, без битумлар коин келипчига. Башта без алабыз бензин алабыз, мотор фракцион алабыз, анар калганында инде безнең шул окисленный килипчига. Иннополистагы компания пилотсыз оча торган җайланмалардан киңрәк файдаланырга киңәш итә. Аларны хуҗалык эшләренең үтәлешен контрольдә тоту буенча да иминлек мәсьәләсендә дә кулланырга була диләр. Мы можем сделать так, что Без автоматлаштырылган һәм цифрлы җайланмалар ясыйбыз. Мисал өчен иминлек буенча көйләнгәннәре дә бар. Алар тәртип бузучы дронны күреп ала, аны тота һәм махсус сеткасына салып, яңадан тиешле урынга ачып китә. Пилотсыз оча торган җайланмаларны хәзер Себердә якын көнчыгышта сынап карыйлар. Алар Иннополиста җитештереләчәк. Пригласим специалистов вот наших энергетических, нефтехимических, нефтяных компаний, особенно нефтехимическая энергетика, там где 24 вот пороховой у нас есть. Бүгенге җыелышта күтәрелгән төп мәсьәлә чит ил продукциясына лаеклы алмаш әзерләү һәм үзебезнең заманча технологияләрне алга сөрү. Моның өчен төрле сәнәгать оешмалары фән белән даими элемтәдә булырга һәм уртак хезмәттәшлек алып барырга тиеш. КФУ галимнәре Татарстанда төрле технологияләрне сынап карау өчен мәйдан булдырырга кирәк ди. Бу нефть чыгару тармагы өчен бигрәк тә әһәмиятле. Рөстәм Миннеханов моны хуплады, әлеге максатта Татнефть җәмгыяте полигонын да файдаланырга мөмкин. Вязкасы зуррак, авырлыгы зуррак, аны хәзер чыгару, нефтьне чыгару авыррак, күп кирәк, химия кирәк, йылы кирәк, энергия кирәк, акча кирәк. Бик кыйммәткә төшә. Мәскәүдән килгән белгечләр үзебездә җитештерелгән кибер иминлек технологияләр турында сөйләде. Аларны төрле тармакта кулланып була диләр. Рөстәм Миннеханов галимнәргә һәм тиешле оешмаларга бүген тәкъдим ителгән барлык проектларны җентекләп өйрәнергә кушты. Илдар Софиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Татарстанның инвесторлар клубы еллык йомгаклау утырышын үткәрде. Анда Рөстәм Миннеханов катнашты. Республиканың инвестицияләр үсеше агентлыгы җитәкчесе Талия Миннуллина үз чыгышында инвестицияләрне иң күп җәлеп итүче тармаклар булып логистика юнәлеше, электр энергиясе, су белән тәэмин итү системасы турын билгеләп үтте. Шулай ук цифрлы икътисад, сәламәтлек саклау һәм мәгариф өлкәләре дә шушы исемлектә. Рөстәм Миннеханов Татарстан инвестицияләр җәлеп итү өчен күп көч куя диде. Махсус икътисади зоналар, Иннополис шәһәре компетенция үзәкләре барысы да республика һәм илебез файдасына эшләвен билгеләп үтте.
Ел сайын шулай ел ақырында жиылып, фикір алышабыз, келешек турында сөйлесеміз. Сезгә һәммәгезгә исәнлек саулык, бик зур рәхмәт. Республиканские наши структуры, федеральные наши коллеги, банковская система, все они должны быть нацелены на то, чтобы в республике был приток инвестиций. Яшьләргә патриотик тәрбия бирергә һәм алар белән эшләүнең яңа юлларын табарга кирәк. Бүген Татарстан Яңа гасыр Республика иҗтимагый хәрәкәтенең югары советы утырышында әлегә мәсьәлә хакында сөйләштеләр. Фәрит Мөхәммәтшин гражданлык һәм ватанпәрвәрлекне формалаштыруда гаилә зур роль уйный, шуңа күрә гаиләләргә булышу зарур дип билгеләп үтте. Мәктәпләрдә бу турыда тәрбия сәгатьләрендә һәм депутатлары катнашында үткән парламент дәресләрендә дә сөйләшәләр. Моннан тыш, дәүләт советы депутатлары һәм киң җәмәгатьчелек тарафыннан граждан патриотик тәрбияләү буенча республика законы да әзерләнде. Ул быелның 11 декабрендә үз көченә керде. Шулай ук яшьләр сәясәтен үстерү дәүләт программасы гамәлгә ашырыла. Опыт нашей республики в воспитании гражданской и культурной идентичности детей и молодежи во многом основывается на важности признания мультикультурности и этнического разнообразия нашей страны и нашей республики, в том числе ее региональные особенности. Бүген 61 яшендә озак авырудан соң хезмәттәшебез Татарстан Дәүләт Советы матбугат хезмәте җитәкчесе Резда Макоева арабыздан китте. Ул тумышы белән Бөгелмәдән иде. Уфаның нефть институты һәм Казан федераль университетында белем алган. Аннары Резда Галимҗан кызы Түбән Кама нефтехим телестудиясе директоры һәм дикторы булып эшли. Татарстан дәүләт телерадио компаниясендә яңалыклар тапшыруының баш мөхәррире була. 2 ел дәвамында ТНБның мәгълүмати тапшырулар дирекциясын җитәкләде. 20 елга Дәүләт Советы матбугат хезмәте җитәкчесе булып эшләде. Без барлык журналистлар белән бергә Резда Галимҗан кызының якыннарының кайгысын уртаклашабыз. Хушлашу мәрәсиме иртәгә сәгать 11дә Курган зиратының җирләү комплексында булачак. Бүген Казанда яшь армиячеләр слеты башланды. Башкалага шәһәр һәм районнардан 50 штаб җитәкчесе һәм 100 яшь армияче килде. Алар Казан танк училищесына җыела. Монда 2 дистә Россия геройларын укытып чыгарганнар. Яшь армиячеләрнең күбесе монда белем алырга, хәрби булырга ниятли. Бүген ачылыш тантанасында училищеның мәртәбәле каравыл ротасы үз осталыгын да күрсәтте. Очрашуда билгеләп үтүләренчә, Татарстанның яшь армия сафында 40 меңнән артык бала бар. Алар ил тарихын тирәнтен өйрәнә, ярышларда һәм фестивальләрдә катнаша, волонтерлар булып эшли. Татарстанның яшь армиячеләре Россиядә иң яхшылардан санала. Мы занимаемся вопросами военно-патриотической направленности. Без балаларда ватанпәрвәрлек хисен тәрбиялибез. Мин Татарстандагы штабны 8 ел җитәклим һәм бу еллар дәвамында Россия дәрәҗәсендә уза торган ярышларда 1-2 урыннарны гына яулап киләбез. Яшь армиячеләр ватанны сакларга гына түгел, тыныч тормышта да файдалы була белергә тиеш. Юнармия безнең Россия буенча бик киң җәелде. Менә Татарстанда да бик күпләп юнармия сафларына кабул ителәләр һәм шулай ук юнармиялар безнең кергәннәренә үкенмиләр һәм барлык чараларда катнашырга тырышалар. Меня родители военные. Мин Казан танк училищесына укырга керергә, монда белем алырга ниятлим. Әти-әнием хәрби, мин дә шул юлны сайларга булдым. Бүгенге шундый яңалыклар иде. Хәзер реклама, аннары Рәүф Шакиров һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Сау-саламат булыгыз. Матурлыкның барлык төсләре һәр вакыт синең белән. Татар яулыклары, милли бизәлеш һәр вакыт синең белән. Казан шәһәре, Каюм Насыйри урамы, 11-нче йорт. Яңа ел алдыннан барысына да өлгерергә кирәк. Иләрне җыештырырга, азык-төлек сатып алырга, салатлар ясарга, кыш бабай булырга, салатка җитеп бетмәгән майонезны яңадан кибеттән барып алырга, салатны ясап бетерергә, 12гә кадәр йокыга китмәскә һәм әлбәттә торак коммуналь хезмәтләр өчен түләргә. Татэнергосбыт яңа елны якы итеп каршы алыгыз. На всю декоративную косметику скидка 40%. Только 2 дня. 20 и 21 декабря. Во всех магазинах «Улыбка радуги». Татаринформ. На любых мобильных устройствах. Новости, события,
Подробности. Недавно я для себя открыла Санчи. Упадок сил, не хватает жизненной энергии. Есть решение. Санчи – сокровище китайской традиционной медицины. Санчи – источник энергии и долголетия. Холодильник нужен? Подпишись на газету «Республика Татарстан». Предъяви квитанцию, участвуй в розыгрыше, забирай призы. Двухкамерный холодильник, морозильная камера, сумка-термос за подписку на полугодие. Индекс подписки смотри здесь. Требуются сотрудники на прием и распределение товаров на складском комплексе Wildberries. Опыт работы не требуется. Мы всему вас научим. Скачай приложение WebJob, заполни анкету и выбери удобное место работы. Ждем тебя в нашей команде. Внедорожники премиум-класса Exit в Канавто с выгодой до 960 тысяч рублей. Новейшие системы безопасности и высочайший уровень комфорта. В декабре сигнализация в подарок. Пройдите тест-драйв в Exit-центре Канавто. Исәмісіз, сіздің білен студияда мен Рәуш Шакиров. Татарстанда Атлантикадан келген жылы хәмдымлы циклон урнашты. Хәзер тулырак. Бары тек яңа елга кадәр генә Данил Мастерда үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирә аласыз. Яңа, сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф купе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә калдырмагыз. Бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча Кукмара, Орча һәм Балтачта болытлы, җипшек кар явачак. Аномаль җылы температуралар фаразлана. Көндез +1, +2, төнлә +1 градус булачак. Буа, Чүпрәле һәм Камын тамагында бик дымлы, карлы яңгыр көтелә. Көндез дә, төнлә дә 1-2 градус җылы. Чистай, Аксубай, Мамадышта болытлы, кар, урыны белән яңгыр, тәүлек дәвамында 1 градустан 2 градуска кадәр җылы була. Аномаль җылылык Чаллы, Түбән Кама һәм Актанышта да күзәтеләчәк. Монда болытлы, кар һәм яңгыр рәвешендә явым-төшем. Көндез һәм төнлә 1-2 градус җылы. Әлмәт, Бөгелмә һәм Бавылда да явым-төшем. Температура көндез 1-2 градус җылы, төнлә 0-2 градус. Аверс банкы сезне якынлашып килүче 2024 ел белән котлый. Яңа ел сезгә якты хисләр, мөгъҗизалы мизгелләр, яхшы хәбәрләр, онытылмаслык вакыйгалар алып килсен. Якыннарыгызның күңеле җылысын тоеп яшәргә ярсысын. Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә җылы көчле явым-төшем фаразлана. Зөядә болытлы, яңгыр, кар явачак. Температура көндез +2, төнлә +1 градус. Булгарда да шундый ук күренеш, җипшек кар. Көндез 2 градус җылы, төнлә 1 градус. Алабугада да көндез +2 градус, төнлә +1 градус. Монда шулай ук яңгыр белән кар фаразлана. Санчи бүтән организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе демиләр. 20 декабрь көнне Фармлен аптекаларында Санчига 20% ташлама. Телефон 8927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. Казанда болытлы, көндез дә, төнлә дә көчле явым-төшемнәр. Көндез температура 2, төнлә 1 градус җылы. Атмосфера басымы нормадан бераз түбәнрәк. Ультра-көмеш баганасын 743 мм тәшкил итәчәк. Җил көньяк-көнбатыштан секундына 5 метр тирәсе. Дымлылык бик югары, 92%. Җирнең магнит кыры тотрыксыз. Беренчел мәгълүматлар буенча мондый һава торышы атна буе дәвамында итәчәк. Әлегә менә шулар. Сезнең белән мин, Рәуш Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.